Ошо объектта тренер болуп турам инде. Бул горнолыжный спорт түрүндө инде яшьлек уюшмасында. Биз инде бул иш менен шактый жылдар шөгүлдөнөбүз өзү. Әле пока биздин ошо объекттар тулайым алып күчү менен инде мыклап шөгүлдөнөргө мүмкүнлүктөр шектелерээк болгондуктан бир алай популярлаштырып болмады инде. Азыр мына бүгүнкү секкен бир ошо акыркы жыл быйыл жылларда деп айткенде мына яңа подъемниклар, ошо яңа подъемниклар бүгүнкү подъемник деп айтабыз. Бул подъемниклар коюлгандан соң мына быйыл 2024 жылдын 23 жылдын акыры менен дедик. Biz şu sezonda yanaşa işini başlayıp jirip baradık indi. Ama biz bu obiyekt bizim bir tane işleri bitip topşurulmagan, şuna göre ofisyalne açılgan obiyekt bolup turmuyuz. Şulay da işini alıp barıga, балаларын тренер aytarga мүмкүнлүк бере. Bizim de bundan çıkarız dedik. Мына şu тауны тулайым туру китирип, быйылга погодалар деп айтып менде, һава турышлары мүмкүнлүк бергендиктен корту болгондуктан тауны дагы идеал дәрежеге жеткизүү мүмкүнлүк берди. İki як колунан шулабыз. Билсең, biz кызыл тарашты деп айтабыз инде. Кызыл тарашты анын менде уклон деп айтып менде. Таунун тикелиги бик тикелек болуп тургандыктан, бул жактан биздин үйрөнө турган склон бар. Мисалы, биздин экологияга һәм бул бик миллионга чөп турган жай белән генә чөп һәм таудан төшүү алымнарын үйрөнөргө күбрәк мүмкүнлүк берет. Коркунучсуз жактан. Шул мына біздің мектептен келген балалар, һәм айрым бірнеше бүтән ауыл жерлегеннән келген беренчеләренә шулай келген балалар белән шөгыль алып барабыз. Шушындый тәртиптә инде. Инде балалар белән тренировка шимбә һәм якшәмбе көннәрендә 2 сәгать инде. Запас ягына килгәндә беренче без инде таудан килгән шуу дип кенә күз алдына китерсәк тә, моның куркыныч бу яклары хайран шактый. Но һәрбер нәрсәнең шамасы бар инде. Беренче әйтелгән бүтән таләпләрне үтәү, бу подъемниктан менеп киткән вакытта дагы, шул вакытта таудан төшкәндә дәгән, аның поворотларын дөрес дип баштарак кирәк, бүтән шаңгы тауга түбән чыгып китә башласа туп-туры, бул тизлекне бик тиз җыя. Шуңа күрә тизлекне бик тиз җыганнан соң аның управлениесе дагы югалырга мөмкин. Һәм егыла калган чакта әлбәттә аның шаңгылары автомат дип әйтәбез, автоматически аякны кайырмасын өчен һәрбер кешенең шәхси җисеме карап килгәнгә һәм ул ычкындыра. Әмма ләкин аяктагы ботинка аяктан ычкынмый, аның аяктагы ботинкалары да авыр инде. Алар менә аякка җәрәхәт ясарга мөмкин инде. Менә шу шай белән исәптә торырга кирәк, бүтән куелган таләп, тауның өстенә инде богильне җибәрергә, дальше стрель бармаска инде, ягыласың икән богильне туры җибәрергә кирәк. Ул тегесен ягылга стрель алып барып, куркынычланырга мөмкин, бирәр җәрәхәт алып мөмкин иде. Шул вакытта инде таудан төшкәндә, мондый таулардан инде шула белмәсәң, категорически тыйылып торырга кирәк инде. Кеше төшә дигән фикердән инде төшәләрмен дигән фикер була тиешле инде. Беренче адымнарны дөрес дип эшләргә өйрәнеп бетерергә кирәк. Шуңа күрә безнең икенче яктагы тау моңа бүтән мөмкинлекләрне бирә икенче яктагы. Барыш вакытында анда инде мондый коры гына таудан шуу түгел, күңел ачуу түгел, анда үзенең бар фишка дип атала инде ул, вешкалар дип атала, дөрес таяклар. Шул таякларны дөрес дип әйләнү вакытка һәм ул таякларны әйләнгәндә бит вакыт һәр вакытта да исәпкә алына. Монда инде ниндидер секундларга көрәш бармы? Уже секундлар бүленгән доли секундларга бүленгән вакыт өчен көрәш бара инде. Шуңа күрә монда аны дөрес итеп бурылышлар ясау, шул вакытта шаңгының әзерлекле булуы, спортсменның әзерлекле булулары, бүтән факторлар дип әйтелгән бүтән үзенчәлекләр моңа роль уйный инде. Мен хыял инде бер көн әйткәндә бу тауда шуу спорт түрен, тау чаңгысы спорт түрен дип әйтеп менде үзебезнең районда таныттырга инде исәп, киңәйтергә. Әлбәттә, аның беренче шушы базаның инде менә шушы административный зданияларның һәм гомумән булган анда прокатный центрларның дип әйтеп менде төзелеп бетүе кирәк. Планлашка тапшырса, иншалла, нәтиҗә чыкты булыр дип